Исәнмез, кадерле укучыларым. Без бүген сезнең белән ионнарның гаҗәеп дөньясына сәяхәт ясарбыз. Аның өчен әйдәгез үткән елдагы белемнәргә нигезләнеп, химик реакцияләрнең билгеләрен искә төшереп алыйк. Химик реакцияләрнең билгеләре ул: җылылык яки яктылык аерылып чыгу, төс үзгәрү, ис аерылып чыгу, утырым барлыкка килү, газ аерылып чыгу. Бүгенге дәрестә безгә алмашу реакциясенең кагыйдәсе кирәк булачак. Әйдә искә төшереп алыйк, нәрсә ул алмашу реакциясе? Ике катлаулы матдә арасында реакция барганда, катлаулы матдәләр үзләренең состав өлешләре белән алмашсалар, мондый реакцияләрне алмашу реакциясе дип атыйлар. Укучылар, әйдә кайтма булмаган реакцияләрнең билгеләрен искә төшереп алыйк. Утырым барлыкка килү, газ аерып чыгу, аз диссоцияләнүче яки аз рушан матдә барлыкка килү һәм күп күләмдә җылылык аерып чыгу. Ионлы тигезләмәләрнең узу шартларын белү өчен тәҗрибәләр карап үтәчәкбез һәм без тәҗрибәләрнең молекуляр, тулы ионлы тигезләмәләрен һәм кыскартылган ионлы тигезләмәләрен язачакбыз. Тәҗрибә берне карап үтик. Натрий сульфатына барий хлоридны кушабыз. Натрий сульфатына барий хлоридны кушкачтан эреме ак төскә керде. Бераздан бу төпкә утырачак. Бу безнең барка килде ак утырым. Барий сульфаты ак төстәге утырым. Тәҗрибәнең реакциясын язабыз. Реакциянең тигезләмәсен яздык. Дәс ионнарга таркатабыз. Рүшәнлек таблицасын карыйбыз. Натрий сульфаты ионнарга таркала, димәк без аны таркатабыз. Индекста торган икелене алга куябыз. Рүшәнлек таблицасын карап 2 натрий плюс SO4 2 минус плюс барий сульфатын таблицадан карыйбыз. Ул шулай безнең ри. Таркатабыз ионнарга. Барий 2 плюс хлорның индекстагы икелене куябыз. Алга 2 хлор минус килеп чыга. Рүшәнлек таблицасында барий сульфаты эреми. Ул безнең ак төстәге утырым. Барий SO4 натрий сульфаты ри ионнарга таркатабыз. Икелене куябыз натрий алдына. Бу икеле натрийга да кагыла һәм хлорга да кагыла. Шуңа күрә икелене натрий алдына да куйдык, хлор алдына да куйдык. Укучылар, әйдә карыйбыз. Ике якта да безнең бер төсле ионнар бармы? Игътибар белән карасак, сул якта 2 натрий плюс, уң якта да 2 натрий плюс бар. Димәк, алар кыскарышалар. 2 хлор минус, алар да шулай кыскарышалар. Кыскартканнан калганны аска күчереп язабыз. Без сезнең белән яздык. Беренчесе атала молекуляр тигезләмә дип, икенчесе атала тулы ионлы тигезләмә дип атала, һәм өченчесе тигезләмәнең атала кыскартылган ионлы тигезләмә дип. Проверкага мрамор салдым һәм аның өстенә хлорид кислотасы салабыз. Реакция вакытында газ аерып чыга. Димәк, бу безнең кайтма булмаган реакцияләргә керә. Икенче билгесе газ аерып чыгу. Икенче тәҗрибәнең тигезләмәсен язабыз һәм ионнарга таркатабыз. Рүшәнлек таблицасын карыйбыз. Кальций карбонаты эреми, димәк, ул безнең ионнарга таркалмый. Шул килеш күчереп язабыз. Хлорид кислотасы көчле кислота, көчле кислоталар ионнарга таркалалар. Бу алда торган икеле водородка да кагыла һәм хлорга да кагыла. Димәк, 2H плюс 2 хлор минус белән була. Кальций хлориды ионнарга таркала, без аны ионнарга таркатабыз. Игътибар белән карасак, рүшәнлек таблицасында кислоталар, тузлар, нигезләрнең рүшәнлек таблицасы язылган. Шуңа күрә оксидлар ионнарга таркалмыйлар. Шул килеш күчереп язабыз. H2O плюс CO2. Ике яктагы бер төсле ионнарны карыйбыз. Ике якта безнең хлор 2 хлор минус кыскарышалар. Калганнары берсе дә кыскармый. Димәк, калганнарны аска күчереп язабыз. Һәм безнең килеп чыга кыскартылган ионлы тигезләмә. Мен укучылар, без сезнең белән молекуляр тигезләмә, тулы ионлы тигезләмә һәм кыскартылган ионлы тигезләмәләрне яздык.
Пробирка натрий гидроксид салабыз. Бир тамчы тамызабыз фенофталин. Реакция кура жилеги тисине кирди. Демек бу аңлата силтили тирел экендигин. Мен анын үстүнө сульфат кислотасы тамызам. Ириме тиссиз тиске кирди. Демек, бу биздин шулай химик реакциянын бир белгиси. Натрий гидроксидине сульфат кислотасы кошкочтон натрий сульфаты барлыкка келди, нейтраль тирелик, шуңа көрө ириме тиссизленди. Су барлыкка келди. Эшинчи шарты аз диссоциациялешүү мадда барлыкка келүү. Ионнар тизилишләре һәм үзекләре белән нейтраль атомнардан аерылып торалар. Кайбер ионнар тиссиз, мәсәлән, натрий һәм калий ионнары, икенчеләре, мәсәлән, бакыр ионнары, билгеле бер тискә ия. Һәр ионга үзенчәлекле химик үзекләр хас. Аларны эремәдәге шушы ионнарны билгеләү өчен файдаланалар. Теге яки бу ионны билгеләү өчен кулланыла торган мәддәне шушы ионның реактивы дип атыйлар. Теге яки бу ионны билгеләү өчен кулланыла торган реакцияны шушы ионга сыйфат реакциясы дип атыйлар. Ионнарны билгеләү өчен дәрес ахырындагы ионнарны билгеләү таблицасыннан файдаланабыз. Алдагы тәҗрибәне карап итик. Натрий хлоридына көмеш нитраты кушабыз. Тәҗрибә ак төскә керде, ак иремчек сыман утырым барлыкка килде. Көмеш бер хлориды ак төстәге иремчек сыман утырым барлыкка китерә. Алда тәҗрибәне карап итик. Темир хлоридына натрий гидроксиды тамызабыз. Реакция вакытында кызгылт крәнстәге утырым барлыкка килде. Укучылар, безгә кыскартылган ионлы тигезләмә берилгәндә, молекуляр тигезләмә төзүгә мисал карап алабыз. Безгә бергән 2H+, плюс S2- килеп чыга H2S. Укучылар, безгә бергән водород ионы. Водород ионы берилгән икән, эрүчәнлек таблицасын карыйбыз, көчле эри торган кислота алабыз. Мәсәлән, мин сезгә H-хлор. Плюс безгә күкерт 2- белән берилгән, эрүчәнлек таблицасын карыйм һәм мин аның эри торган тозын алам. Мәсәлән, калий сульфиды алырга мөмкин, натрий сульфиды алырга мөмкин. Мәсәлән, мин алам сезгә калийны. Калий 2S язам. Кагыйдә буенча көчле кислота көчсез кислотаны куып чыгара. Һәм безнең барлыкка килә калий хлор плюс H2S. Тигезебез реакцияны. Һәм шушы берилгән реакция тигезләмәсенең тулы ионлы тигезләмәсен язам. Демәк, безнең көчле кислоталар ионнарга таркалалар. 2H+ плюс 2 хлор минус белән була. Плюс калий сульфиды шулай ук ионнарга таркатабыз. 2 калий плюс S2- безнең килеп чыга. Калий хлориды шулай ук ионнарга таркатабыз. 2 калий плюс 2 хлор минус. Ә безнең килеп чыккан сероводород, ул безнең көчсез кислота, ул ионнарга таркалмый, шул килешкене язып куябыз. Килеп чыга H2S. Ике яктагы бер төсле ионнарны карыйбыз. Ике яктада безнең 2 хлор минус, 2 хлор минус, 2 калий плюс, 2 калий плюс кыскартабыз һәм безнең килеп чыккан кыскартылган тигезләмә 2H+ плюс S2- һәм H2S. Шулай итеп, укучылар, без сезнең белән кыскартылган ионлы тигезләмә берилгәндә молекуляр тигезләмә төзергә өйрәндек.
Кадерле укучыларым, безнең ионнар алмашу реакциясе темасына берилгән дәрес шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бүгенге алган белемнәрегез киләчәктә сезгә булышыр дип ышанып калам. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.